Яңалыклар вакыты үз эшен башлап җибәрде. Студияда Лина Хасеншина, исәнмесез? Техосмотр останется обязательным для такси, автобусов, грузовиков. Во всех остальных случаях эта процедура становится добровольной. Юл хәрәкәте кагыйдәләренә яңа үзгәрешләр кертелде. 40 алдарлар турында сөйли торабыз, кеше алдана тора. Диспансеризация үзара килгән балам. Кирәк бит инде. Сәламәтлекнең ничек икәнен белергә. Диспансеризация үтү яңадан гамәлдә. Татарстанда Татарстан Республикасы буенча Эчке эшләр министрлыгының юхиди мәгълүматлары буенча 2021 елда икенче машинаны узу кагыйдәләрен яки тизлек режимын бузган йөртүчеләр гаебе белән 853 юл транспорт хәрәкәте булган. Аларда 182 кеше һәлак булган һәм тагын 1000дән артык кеше төрле дәрәҗәдәге тән җәрәхәтләре алган. Шуңа күрә ел саен юл хәрәкәте кагыйдәләрен камилләштерәләр һәм агымдагы юл хәрәкәте кагыйдәләренә үзгәрешләр кертәләр. 2022 елда Россия автомобильчеләре өчен яңа кагыйдәләр эшли башлаячак. Яңалыклар арасында алкогольгә экспресс-тестлар, юлда йөрүчеләр өчен җинаять җаваплыгы һәм җиңел автомобильгә техник карау үткәрмәү. Татарстанда техник төзек булмаган машиналар һәм мотоциклларга юл транспорт хәрәкәтләренең нибары 1% гына туры килә. Шуңа хәзер яңа закон нигезендә машина төзеклеген тикшерү берничә очракта гына кирәк булачак. Бу транспорт чарасын исәпкә беренчел куйганда, машина яки мотоцикл 4 елдан өлкәнрәк булган очракта хуҗасын алыштырганда, шулай ук транспорт чарасы конструкциясен үзгәрткәндә. Техосмотр останется обязательным для такси, автобусов, грузовиков. Во всех остальных случаях эта процедура становится добровольной. Шул ук вакытта 2022 елның 1 мартыннан бөтен Россия буенча техосмотрсыз йөргән өчен штраф артачак. Ул 2000 сум тәшкил итәчәк. Хәзер санкция суммасы 500-800 сум тәшкил итә. Тагын сәламәтлек саклау министрлыгы машина йөртүчеләр өчен медицина белешмәләре алуның яңа кагыйдәләрен эшләде. Хәзер наркология бозылуының клиник билгеләре булган машина йөртүчеләрне медицина белешмәләрен алу өчен өстәмә анализлар бирергә мәҗбүр итәргә мөмкиннәр. Шулай ук яңа яңалыклардан тиз йөрүчеләрне төрмә көтәчәк. Җинаять кодексы яңа матдә белән тулыландырылды. Статья предусматривает уголовную ответственность за неоднократное Мәддә каршы як полосага яки каршы трамвай юлларына берничә тапкыр чыккан яки тизлекне 60 чакрымнан арттырган өчен җинаять җаваплылыгын күздә тота. Мондый адым хокук бузучыларга 300 меңнән 500 мең сумга кадәр штраф яки рәшәткә артында 2 ел үткәрү белән әйләнергә мөмкин. 2 лет за решеткой. Шулай ук фара, пыяла һәм номер билгеләрен ишек алларында юган өчен штрафка тартылачак. Штраф 300 сумнан 5000гә кадәр тәшкил итәчәк. 5000 сумны балалар мәйданчыгы янында парковка өчен, 4000 сумны йорт каршындагы территориядә парковка өчен бирергә туры киләчәк. Также санкции могут ждать машины с неработающей. Шулай ук санкция эшләмәүче лампочкалар, артык якты фарлар, сезон буенча булмаган фарлар, видеорегистратор һәм алгы пыялада наклейка булган очракта, ЮХИДИдә дөрес рәсмиләштерелмәгән бампердан башка йөргәндә көтәргә мөмкин. Которые не оформлены правильно в ГИБДД. Яңа административ хокук бузулар турындагы кодекс проектына автомобильдән чүп-чар ташлаган өчен дә штраф өстәгәннәр. Хокук бузу 2000-нән 3000 сумга кадәр. Юридик затларга автомобильне конфискацияләр сум штрафны күздә тота. Татарстанның ЮХИДИ идарәсе исерек шоферларны тиз арада ачыклау өчен экспресс-тестлар килүен көтә. Традицион алкотестлардан аермалы буларак, алар шунда ук машина йөртүченең сулышында хәмернең булуын яки булмавын күрсәтә. Юлларда куркынычсыз йөрү сезнең өчен дә, башка машина йөртүчеләр өчен дә бик мөһим. Шуңа күрә барлык юл хәрәкәте кагыйдәләрен үтәргә кирәк. Әлмәттә яшәүче бер ир законсыз рәвештә кредит алу турында хәбәр иткән мошенникларга 1 700 000 сумнан артык акчасын югалткан. 49 яшьлек зыян күрүчегә 23 февральдә билгесез номердан шалтыраталар. Билгесез Ират үзен банкның куркынычсызлык хезмәте хезмәткәре дип таныштыра. Сөйләшү барышында Ират үзенең мобиль кушымтасына кереп, аның исеменә чыннан да 1 702 000 сумлык кредит рәсмиләштерүенә инана. Шалтыратучы кредиттан ничек баш тартырга икәнен аңлата. Тик зыян күрүченең берни дә килеп чыкмый. Аннары аны әйдәп баручы белгеч Виктория Викторовна белән тоташтыралар. Ул бөтен сумманы кулга алырга һәм башка куркынычсыз счетка күчерергә кирәклеген аңлата. 3 тәүлек эчендә кредитны гамәлдән чыгарырга вәгъдә итә. Ир банк бүлекчәсенә бара һәм акчаны салдыра. Шуннан соң шалтыратучы өйрәтеп торып бөтен сумманы банк счетларына күчерә. Аннары Викторияга банк каршында кредит килешүе буенча кредит йөкләмәләре юк дип язылган документ җибәрә һәм икенче көнне шалтыратырга вәгъдә итә. Шалтыратуны көтеп тормыйча Ират полициягә мөрәҗәгать итә. Бу факт буенча җинаять эше кузгатылган.
Россия Ішкі эшләр министрлыгының Әлмәт буенча бүлеге матбугат хезмәте материаллары буенча Аулия Байрамалова яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Просто действующие федераль проекты кысаларында политехник техникум студентлары Донбастан кошучылар өчен беренче кирәк ярак әйберләр җыйдылар. Барысы да ирекле нигездә студентлар моңа үзләре инициатива күрсәткән. Җыеннар 22 февральдә башланган һәм бүген тәмамланды. Һәр студент нәрсә тели, шуны алып килгән. Урын җир кирәк яраклары, дарулар, кием, салым, шәхси гигиена кирәк яраклары һәм балалар өчен уенчыклар. Кабул итү пунктлары өчәү төзелеш бүлеге, нефть һәм политехника техникумы тулайтрагы булган. Бүген җыелган әйберләрне җыю пунктына Казанга җибәрәчәкләр. Анда без бергә штабы мохтаҗ булганнар бүлегенә таратылачак. Татарстанда 24 февральдән яңадан диспансеризация үтеп була. Шулай ук поликлиникаларда планлы ярдәм күрсәтелүдә торгызыла. Татарстан Республикасы сәламәтлек саклау министрлыгы буйрыгы нигезендә шулай ук планлы амбулатор ярдәм күрсәтүдә яңартылган профилактик тикшерүләрдә үтәргә ярый. Теманы Алсу Әмирова дәвам итә. Диспансерлаштыру һәм хастаханәләрдә планлы тикшеренү 2 февральдән коронавирус белән бәйле санитар эпидемиологик хәлнең кискенләшү сәбәпле туктатылып торган иде. Хәзер хастаханәләргә яңадан диспансеризация үткәргә рөхсәт бирделәр. Шулай ук элек ковид белән авыручылар өчен диспансерлаштыру процессы яңартыла. Диспансеризация зара килгән балам. Кирәк бит инде. Сәламәтлекнең ничек икәнен белергә. Лилия ханым таҗлы вирус авыру белән сентябрьдә авырган. Махсус диспансерлаштыруга чакырып, аңа үзе иминиятләштергән компаниядән исемез хәбәр килә. Озакка сузмый ул хастаханәгә бара, чөнки авырудан соң сәламәтлегендә үзгәрешләр тоя. Менә шул йөрәк инде, и әзгенә давление сикерә, и әзгенә аякка бәрде, менә, не знаю, что-то чуть-чуть по-другому. Мәхсум Галимҗанов диспансеризация чакырмыйча һәр ел үзе килүчеләрдән. Тикшерү өчен күп вакыт таләп ителми, беренче көне килеп анализларын тапшырасы, икенче көне белгечләрне узарга була. Бу үзем өчен бит кирәк. Сәламәтлек бит һәрбер кеше өчен. Узмасаң, белмисең нәрсә белән сөйләгән. Теге вакытта безнең жаңа положение буенча һәр кеше жыл сайын бер мәртәбә үтәргә тиеш диспансерное обследование. Диспансерное обследование үтә башлана 18 яшьтән соң. 18 яшьтән 40 яшькә кадәр профилактический осмотр, ну шул профилактический осмотр эченә керә. Тоже диспансерный осмотрлар уже анда 3 елга бер ясала. Но 40 яшьтән соң инде безнең уже халык үтәргә тиеш жыл сайын. Диспансерлаштыру ул халык арасында төрле авыруларны кисәтү һәм алга таба ачыклау, аларның үсешен булдырма максатыннан үткәрелә торган чараларның комплексын күз алдына тота. Анализлар һәм белгечләр пациентның туган елына бәйле. Диспансеризация кысаларында шулай маммографияда бушка үтеп була. Быел бу 82 елдан өлкәнрәк ханымнарга кагыла. Шуны да искәртеп үтәргә кирәк. Диспансеризация үткән эшләүче кешегә хезмәт кодексы тарафыннан бер эш көне каралган. Алсу Әмирова, Марат Хәлиуллин, яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Ә хәзер кыска вакытлы рекламага бүленәчәкбез. Аның артыннан безнең эфирдә. Бу чара безне берләштерә. Без җыелышабыз. Каму Исмәгыйль аучылык тирәлегендә аучылар ярыша. Ездил на более сильные соревнования, но там уровень совершенно другой. Әлмәт теннисчысы, федераль округ призеры. Үзебезнең азнакайларны поддержка итәргә болельщиклар булып килдек менә. Азнакайда картинг буенча көчлеләрне билгеләделәр. Реклама тиз узачак. Безнең белән калыгыз. Әлмәттә Созвездие йылдызлык эстрада сәнгатенең 22-нче Ачык Республика телевизион яшьләр фестиваленең беренче зона этабы уза. Анда 5 яшьтән 21 яшькәчә башкаручылар, вокал соло, вокал ансамбльләр, хореография, конферанс, җырда иң яхшы музыка, иң яхшы җыр тексты һәм иң яхшы видеоклип номинацияләрендә үзләрен күрсәтә. Аларны 3 яшь төркемендә бәяләячәкләр. Сайлап алу турларының видеоязмасын YouTube Созвездие йылдызлык каналында табарга мөмкин булачак. Шулай ук Про Культура РФ сайтында һәм ТНВ телеканалында проектның зона гала концертлары трансляциясы алып барыла. 9-13 апрельдә сайлап алу турлары финалистлары Уникс мәдәни спорт комплексы һәм Созвездие йылдызлык арт резиденциясендә суперфиналда очрашачак. Гадәттәгечә ул 22 апрельдә Пирамида мәдәни күңел ачу комплексында узачак. Быел милли мәдәниятне саклау өчен Татарстан Республикасы дәүләт җыр һәм бию ансамбленең махсус призы булдырылды. Аның хуҗасы шулай гала концертта билгеле булачак.
Мындай очрашулар шулай ук Татарстанның башка районнарында да бара. Нәтижеде фестиваль республиканың 45 районын кулачлаячак. Фестиваль ЮНЕСКО эшләре буенча Россия Федерациясе комиссиясе игидасы астында һәм Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов патронажы астында уза. Каму Исмагыйль аучылык тирәлегендә ватанны саклаучылар хөрмәтенә гадәти булмаган чара оештырылды. Анда осталыкта аучылар ярышты. Әлеге ярышларда безнең иҗат төркеме дә булып кайтты. Әлмәттә уздырыла торган аучылар биатлоны 12нче тапкыр оештырылды. Аны гамәлгә район аучылар һәм балыкчылар җәмгыяте куя һәм шул дәвердә Луч телекомпаниясе аның мәгълүмати партнеры булып тора. Ярышларның асылында аучылар өчен мөһим булган сыйфатларны ассызыклау һәм үстерү ята. Замана бәргәннәре дә ата-бабаларыбыз сыман тиз һәм төз булырга тиеш. Җитезлектә, төзлектә һәм тизлектә көч сынашкан 12 кеше арасында тәҗрибәле аучыларда яшьләр дә бар. Бу чара безне берләштерә. Без җыелышабыз, күңелле ял итәбез. Рәхмәт әйтәсе генә килә. Шул все буны организовать иткән кешеләргә, бөтен нәрсәгә организовать ителгән шашлыклар, ниләр. Рәхмәт руководителгә безнең, конечно, Николай Павловичка, Муллинга. Бөтен нәрсәгә бар. Бу инде бер очрашу, бер гомер дигәндәй бер кешеләр белән аралашу приятно. Аучылык элекелектән төрле халыкларның тормыш көнкүреш кәсебе булган. Узган гасырда мисал өчен урман куелыгына утырган авыллар өчен үз аучыларын булу куркыныч булмаган тормыш тәэмин итүгә тиң булган. Мисал өчен бүреләрдән котылуның бердән-бер үтелмеш чарасы аларны авылау булган. Бүген төбәгебездә урманнар элекеге сыман куе түгел, бүреләр дә күптән безнең якларны ташлап киткән. Шулай да төрле җәнлекләрнең популяциясын саклау һаманда аучылар җилкәсендә. Район аучылар һәм балыкчылар җәмгыяте ел саен 70тән артык юлламаны куян аулау өчен, шиксез күләмдә юллама төлке ату өчен һәм нибары 1-2 лицензия генә поши аулау өчен бирелә. Элеккеге кебек бүген дә аучылар күзгә күренмәгән мөһим функцияны үти. Алар табигать сакчылары. Чөнки беренче чиратта кыргый җәнлекләр хакында кайгыртуны алар үзләренең бурычлары итеп тоя. Монда очрашканда бөтен танышлар, һәрберсендә күреп бетереп булмый бит инде. Монда бөтенсе дә җыела. Обычно лицензия белән генә килгәндә, анда бер 10-15 кеше булырга может. Монда бөтен охотникларда бөтенсе дә бер көндә бөтенсендә күрергә була. Бергә араша бөтенсе таныш, бер-берсенә котлап, шундый бәйрәм көне белән барсында менә нидән барсында бәйрәм белән котлыйм. Ярышларга килгәндә аучылар башта тәренкәләргә аттылар, шуннан соң һәрбере километр ярым дистанцияны чаңгыларында узды. Аннары мишенга ау ядрәләре белән атыштылар. Төгәллектә сынашып очколар җыйдылар. Мондый чара әле ау сезоны ябу гадәтендә булып санала, шуңа күрә уенчылар да, ярыш кунаклары да бергәләп учакта пешкән ит белән сыйланды. Рәдифа Нугманова, Вадим Тарасов, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Казанда йөзү буенча узган Татарстан Республикасы беренчелегендә Әлмәт командасы 9 медаль яулый. Олимпия резервы спорт мәктәбендә шөгыльләнүче спортчыларыбыз калабызга 5 алтын, 3 көмеш, 1 бронза алып кайта. Җиңүчеләр 100 метр баттерфляй һәм 200 метр комплекс белән йөзүдә Анастасия Кузьмина, 100 метр баттерфляй белән йөзүдә Егор Игнатов, 4 тапкыр 50 метр аркада һәм баттерфляй белән эстафета йөзешендә Кира Бекерова, Виктория Левицкая, Кира Дунаева һәм Анастасия Кузьмина брас белән шәхси һәм эстафета ярышларында Кира Дунаева көмеш призер була. Ярыш нәтиҗәләре буенча Әлмәтле Анастасия Кузьмина һәм Кира Дунаева Татарстан Республикасы җыелма командасына сайлап алына. Безнең спортчы кызларыбыз апрельдә Санкт-Петербург шәһәрендә Веселый дельфин ярышларында катнашачак. Яршаллыда Дәүләт педагогия университеты ректоры призларына спорт мәктәпләренең ачык беренчелеге узды. Грек-рим көрәше буенча ярышларда 2010-2011 елгы 165 көрәшче катнашты. Спортчылар Яршаллы, Казан, Лениногорск, Бугыльмә, Ознакай, Түбән Кама, Менделеевск, Чистай, Урусу, Баулы һәм Әлмәт данын яклады. Әлмәтне тәкъдим иткән Олимпия резервы спорт мәктәбендә шөгыльләнүче үсмерләр 3 алтын, 2 көмеш, 4 бронза медаль белән кайта. Казанда кикбоксинг буенча Идел буе федераль округы чемпионаты һәм беренчелеге узды. Беренчелектә юниорлар арасында Глеб Ежов җиңүче була, Никита Симонов көмеш, ә Манучер Рахимов бронза призер була. Чемпионатта Илнур Габитов беренче, Руслан Никоненков икенче була. Ярыш нәтиҗәләре буенча Илнур Габитов илебезнең җыелма командасы составына керде, ә Глеб Ежов бу ярышларга кадәр Россия җыелма командасы составына керә иде. Ульяновск шәһәрендә узган ирекле көрәш буенча Идел буе федераль округы беренчелегендә Әлмәтле Арина Алексеева үз авырлык категориясендә җиңү яулый.
Безнең федераль округның 14 регионын тәкъдим итүче 370 спортчы арасында тагын берничә әлмәт кызы була. Илсөяр Җиһаншины көмеш, Евгения Горшкова һәм Эвелина Нестерова бронза призерлар. Кызлар әлмәтнең Олимпия резервы спорт мәктәбендә шөгыльләнә. Исегезгә төшерәбез, ирекле көрәш һәм грек-рим көрәше белән шөгыльләнергә, ярышларда катнашырга теләгән үсмерләр өчен ел дәвамында Олимпия резервындагы спорт мәктәбенә кабул итәләр. Ирекле көрәш белән шөгыльләнүче кызлардан тыш Иделбой федераль округы ярышларында әлмәтнең башка төр спортчылары да җиңүләр яулый. Мәсәлән, өстәл теннисы мәктәбендә шөгыльләнүче Илья Васюткин күптән түгел бронза медаль алып кайтты. 18 яшьлек Илья өстәл теннисы белән 8 яшьтән шөгыльләнә. 9 яшьтә ярышларда катнаша башлый, 12 яшьтән илкүләм ярышларда чыгыш ясый. По результатам самые большие, но ездил на более сильные. Нәтиҗәләр буенча бу иң зур ярышларым. Россия беренчелегендә спорт мастерлары, халыкара класслы спорт мастерлары бар. Шуңа анда әлегә җиңгәнем юк. Спорта международного класса. Там я еще пока ничего не выигрывал. Күптән түгел Чебоксарда узган Иделбой федераль округы беренчелегендә уңышлы чыгыш ясый. Там попал я в первый финал, стоял в группе вторым номером, вышел первым, попал в первый финал. Далее играл. Беренче финалга чыктым. Анда 5 кенә Татарстанлы иде. Мин һәм Казан егетләре. Кеше күп, спортчылар көчле иде. Республиканың җыелма командасы составына кирдем. Я попал, и ребята с Казани попали. Также там было очень много народу. Состав был там очень сильный. Вот до 20 лет я попал в сборную Татарстана. Хис кичерешләре төрле булса да, Илья үз җиңүенә ышанып ярышкан. Верил от начала до конца. В группе, ну, там еще личные же были. В группе там играл, там стоял вторым номером. Первого номера... Группада икенче идем, беренчесен 3-0 җиңдем. Өченчесе белән уйнаганда авыррак булды. Вел 2-1 по партиям, 10-7. Он эту партию выиграл. Пришлось в пятой партии собираться, догонять, обыгрывать. И вот так вот попал в первый финал. Но было тяжело. Хәвәскәрләр уйнаганда бары тик сетка аша тупны бәрергә кирәк булса, профессиональ спортта бары да катлаулырак. Өстәл теннисы мәктәбенең өлкән тренеры Михаил Ешметов сүзләренчә, Илья хезмәт сөючән, җаваплы спортчы. Бу сыйфатлар аңа спортта зур уңышларга ирешергә ярдәм итә. В личном очень хорошо сыграл, и по результатам попал в сборную команды Республики Татарстан. Шәхси зачетта яхшы уйнады һәм нәтиҗәләре буенча республикабызның җыелма командасына керде. Команда белән Иделбой федераль округында 3нче урынны алдылар. Уңышка ирешүнең сире һәр даим тренировкалар һәм тырышлык. Ярышлар алдыннан иртән һәм кич көнгә 2 тапкыр шөгыльләндек. Благодаря упорным тренировкам, тренировки проходили перед соревнованием у нас 2 раза в день, утром и вечером. Сез дә безнең белән кызыклы яңалыклар, шатлыклы вакыйгалар һәм проблемалар белән уртаклаша аласыз. Моның өчен экраннарыгызда күрсәтелгән телефон аша турыдан-туры безнең редакциягә шалтыратып була. Шулай ук 8-937 628 7409 номеры буенча WhatsApp-ка яки Instagram-ның директына да язарга мөмкин. Безнең корреспондентлар сезнең белән элемтәгә чыгачак. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лина Хәсән, һәм монтаж операторы Олия Бәйрамалова сезнең белән сау булышабыз. Исән-имин булыйк.